Казанның гаилә мәчете гаилә кыйммәтләрен саклый торган үзәкнең берсе. Төрле яшьтәге кардәшләр өчен төркемләп дини гыйлем бирелә, гаилә бәйрәмнәре оештырыла. Тулырак алдагы видеоязмада. Гаилә мәчете каршындагы Әдәм һәм Хава гаилә төзү саклау үзәге 6 елын эшли. Шушы көннәрдә аның эшчәнлеге кысаларында мәчеттә түгәрәк өстәл узды. Фикер алышуда дин һәм җәмәгать эшлеклеләре үрнәк гаилә корып яшәүчеләр катнашты. Мәчетнең имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин әйтүенчә, гаиләне төзү генә җитми, аны саклап тору өчен көндә үз өлешеңне кертү мөһим. Гаилә мәчете булгач, biz үзебезчә тырышабыз, Алланың рәхмәте белән исеме җисеменә туры килсен. Чтобы безнең исемебез һәм гамәлләребез бер булсын. Әдәм һәм Хава гаилә төзү саклау үзәге юнәлешен Гөлия Әхмәрова җитәкли. Пандемия шартларында үзәкнең эшчәнлеге сүлпәнәеп торса да, чаралар янәдән җанланып киткән. Bu проект инде безнең гаилә мәчетендә 6 ел вакытында алып барылды пандемияга хәтле һәм пандемия вакытында мәҗбүри ябылырга туры килде. Менә без әле хәзер генә инде яңартып киләбез эшчәнлегебезне. Бүгенге көндә яшьтән гаилә кормауның төп сәбәбе карьера төзү, белем алу, үз торагы булмау, әмма мәхәббәттә шикләр юк. Барысы да Аллаһтан, Аллаһка тапшырып, һәм инде әйтәсем килә, менә бала туа. Аның инде бары да туа дип мин шулай әйтеп ризалашам. Һәм инде менә Вәли белән без кавыштык. Эзләү дигән нәрсә дә юк иде. Тормыш үзе бара, шулай әйтеп инде йөрәк белән аңлыйсың дип аңлыйм, һәм инде Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бәхет хатын кыз өчен ир-ат. Әдәм баласының жаны гаиләдә генә ял итә, сөенә, тынычлана. Гаиләдә алган тәрбия, әхлаки сифатлар, әдәп нормалары кешене гомере буе озата бара. Ләйлә Зайнуллина, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.